Салмасыз мөхтәрәм газиз кардәшләр, эфирда манзара тапшыруы. Бар күңеллелек бөтен дөньяда бар бер ям бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Әйе, бәйрәм бүген. Шундый матур яз көнендә, ямьле апрель аенда безнең яраткан шагыйрыбыз, халкыбызның сөекле улы Габдулла Тукай туган. Һәм әлеге бәйрәм көнендә сезнең өчен манзара тапшыруының иҗат төркеме шулай ук без булачакбыз. Еллар үтеп бара торгач картайсам да, бөкрем чыгып бетсә дә, хәлдән тайсам да, күңелем минем яп-яш калыр, һич картаймас, җаным көчле булып калыр, хәлдән таймас дип язган шагыйрь. Ләкин ни кызганыч, 1913 елда 27 яшендә дөнья куйган, әмма үзеннән соң нинди бай һәм кадерле мирас калдырган. Габдулла Тукайның шушындай рухи символга әверүенең бер генә сәбәбе бар. Ул үзенең кыска гомерендә гомер буе татар халкы турында борчылып яшәгән. Түзә алмадым, бадым җырлаучыга. Дидем, кадәш, бу ки нинди ки? Җавабымда милләттәшем миңа бу ки булады да әлле ки. Без бүген бик файдалы бер эчемлек әзерләп карыйбыз әле. Диләрә, нәрсә әзерләячәкбез? Без бүген петрушка үләненнән лимфотоник әзерләп карыйбыз. Габдулла Тукай бик яшьлек итеп барам. Аның үлгән хәбәре бик тиз тарала. Казан, Кырым, Кавказ, Урта Азия татарларының иҗтимагый һәм мәдәни тормышы берничә көнгә туктый. Татарлар яшәгән барлык урыннарда матәм чаралары уза. 3 апрель көнне исә күп кенә татар мәктәпләре гадәти дәресләрне үткәрүдән баш тарта. Аның урынына Тукай шигырьләре укыла. Аның рухына багышлап Коръән аятлары яңгырый. Күренекле шагыйрь Хәсән Туфан үз хатирәләрендә Сабан туена әзерләнә торган авылында гармуннарның һәм җырларның кинәт тынып калуын искә төшерә. Кичкенә егетләрдә беренче язгы үләнгә ятып җирне кочаклап үкереп елады дип яза ул. Бар уем кичен көндезен сезнең хакта милләтем. Саулыгың минем саулык, авыруың минем авыруым. Әлеге юлларның авторы үзенең кыска гына гомерен милләтенә хезмәт итүгә багышлаган татар халкының бөек шагыйре Габдулла Тукай вафатына 110 ел. Быел аны искә алу шагыйрьне күмгән юлдан экскурсия форматында оештырылды. Ул элекке Клячкин хастаханәсеннән башланып китте. Тукайның соңгы көннәре, соңгы 36 көнне гомереннән нәкъ менә шушы больницада, шушы хастаханәдә узган. Менә бу бүлмәдә аның соңгы минутлары уза. Дуслары, якыннары истәлекләр калдырган, истәлекләр буенча шушы истәлекләргә таянып инде нигезләнеп ясадык без бу экскурсияне. Һәм иң соңгы әсәрләре дә нәкъ менә шушы палатада языла. Шарага килүчеләр клиника тарихы, шагыйрьнең авыруы турында фактлар, соңгы көннәре үткән палата белән танышты. Аның шигырьләре, шагыйрь белән бәйле истәлекләр экскурсия барышында актерлар тарафыннан бәян ителде. Шагыйрь күңелендә кыш булмыйда, кар юк, булмагы юк. Картайсам да шым карт кеби. Утырмам тик юк бар теләк тели. Менмәмен. Ходай кушса миш башына, шигырьләрдән килер миңа кирәк җылы. Ниндидер бер кыя булып яшәгән Тукай калкан булып, яклаучыбыз да булып, милләт хадиме дә булып, милләтпәрвәр дә булып, ул калкып чыга. Ул безне ниндидер бер активлыкка өнди, милләтебез өчен, үзебезнең яшәешебез өчен көрәшкә чакыра. Менә мин шул яктан да Тукайның исеме, рухы, жаны мәңгелек дип әйтәсем килә. Клячкин хастаханәсеннән соң шагыйрьнең соңгы торган җире Амур кунакханәсен узып, элекке Пишән базары мәчете янында тукталыш ясалды. Шулай ук элекке Болгар номерлары кунакханәсенең беренче катында урнашкан бүлмә белән дә танышу мөмкинлеге булды. Биредә Тукай яшәгән 40-нчы бүлмәнең шартлы интерьеры торгызылган. 10 ел элек җәмәгатьчелек кайсы тукталышларда туктаган шул җирләрдә без дә инде театраль тукталышлар ясап, Габдулла Тукай әдәби музей янындагы Юнусовлар мәйданына барабыз. Юнусовлар мәйданында җиназа укылган, ә без инде анда быел шигырьләр укып һәм Тукайның халыкка васият итеп калдырган уянгач беренче эшем мәкаләсен тәкъдим итәчәкбез. Казанда минем ничек вәни рәвештә көннәр үткәрүмә шаһит булган кешеләр әлбәттә, мине алар аңлыйлар. Бүтәннәр бик аңлап җиткермәсәләр дә монда үкенерлек хәл юк. Фәкать сабыр итәргә кирәк.
Шагыйребез үзеннән соң 700-дән артык әсәр калдырган, татар халкына васыятен иҗат аша җиткергән. Аны искә алырга төрле буын вәкилләре, һөнәрияләре җыелган иде. Ничә генә яшьтә булсалар да, аларны яраткан шагыйрьләр өчен горурлык хисе берләштерә. Бүгенге чарада булу күңелләрне тутыра. Күңелләр тула, йөрәк тибә һәм үзебезнең бик шагыйребез Тукайыбыз өчен горурлык хисе туа. Халкыбыз өчен горурлык хисе туа. Һәм шушы чараны зурайтсыннар иде. Күбрәк халык килсен иде. Һәм безнең балаларыбызда, яшьләребездә, яшь үсмерләребездә, киләчәк буыныбызда милләтпәрвәрлек хисе тусын иде. Менә шушындый теләк миндә. Бүгенге чара искиткеч, шул кадәр искиткеч, менә әйтәм бит, күңел тула, күз яшьләре тула. Габдулла Тукайны искә алу аның каберенә чәчәкләр салу белән дәвам итте. Искә алу мәрәсимендә дугалар һәм шигырьләр укылды, хатирәләр яңартылды. Белән я Ходай күрсәт дигән ушбу җиһәндә якты юл. Ул рәхимле, әткәннән дә шәфкатьле ул. Саф әле күңелең синең һичбер бозык уй кермәгән, пак телең дә һич ярасыз сүзләр әйтеп күрмәгән. Тукайның минем күңелдән аның чыгып торганы юк. Ул мин аны һәр вакыт искә төшерәм, һәр вакыт китапларын кулланам. Ләкин инде менә бүген аның бакый дөньяга күчкән көне һәм әлбәттә безнең ул гадәткә кергән менә җыелышып аның мәрәсимен үткәрү. Габдулла Тукайның шушындый рухи символга әверелүенең бер генә сәбәбе бар. Ул үзенең кыска гомерендә гомер буе татар халкы турында борчылып яшәгән. Габдулла Тукайның васыятләренә һәр вакытта да тугры булып калырга тиеш. Һәм без туган тел шигырен җырлап, ерак киләчәккә барырга тиешбез дип уйлыйм. Гадәттәгечә чәршәмбе көнне республика матбугатына күзәтү белән танышабыз. Сәхнә журналының апрель саны Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театрының 35 еллык юбилеена багышланган. Бу санда укучыларыбыз театрның тарихы һәм бүгенге тормышы турында кызыклы фактлар, истәлекле язмалар һәм аның эшчәнлегенә зур өлеш кертүче шәхесләр белән әңгәмәләр укый алачак. Шулар арасында театр директоры Луиза Янсуар, театрның баш режиссеры Ринат Аюпов белән интервьюлар. Моннан тыш театр белән даими хезмәттәшлек итүче яшь режиссерлар, драматурглар һәм композиторлар. Булар барысы да бер журналда. Журналның яңа саны моның белән генә шикләнеп калмый, биредә Өмитбаев исемендәге Минзәлә Татар дәүләт драма театрының Өлүф яки Гүзәл кыз Хәдичә бу дәүләт драма театрының Дәрвиш спектакльләренә карата белгеч фикерләре дә урын алган. Шулай ук журнал битләрендә Апуш Татар балалар театр студиясының эшчәнлеге, 1 еллык иҗат юлының нәтиҗәләре һәм Татарстанның халык артисты Ринат Таҗетдинов турында истәлекле язма белән танышырга мөмкин. Иң актуаль һәм кызыклы сәнгать яңалыклары сәхнә журналында. Рәхим итеп укыгыз. Апрель айында Салават күпере укучыларын агачлар белән таныштырыр. Сырыкай исемле бүре баласы турында әкият укып булачак. Зөбәйдә белән агачларның атамаларын өйрәнү мөмкинлеге һәм уйнап алырга була. Агачлар телен аңлаучы Гали Галимовичка кунакка да барып кайта алачаксыз. Тагын бу санда кызыклы биремнәр, стәл уены, милли курчак һәм салаватиклардан өр-яңа җыр. Матбугат темасын кунакхана сәхифәсендә дә дәвам иттерәбез. Студиябызда кунакта Мәдәни җомга газетасының баш мөхәррире, Язучылар берлеге әгъзасы Габдулла Тукай премиясе лауреаты Вахит Имамов. Хәерле көн исәбез. Хәерле көн. Вахит әфәнде, ниндирәк яңалыклар белән килдегез? Мәдәни җомга газетасы бүгенге көндә ничегрәк яши? Яңалыклар бик күп. Газетаны алдырган кеше танышып бара. Һәм мин уйлыйм, бик сөйнәдер дип, чөнки без быел гына да бик күп сәяхәт кылдык. Петербургтан башлаган идек, январь айында. Аннан соң Мәскәү татарлары янында булдык. Урал татарлары, ул Свердловск, Чиләбе һәм Магнитогорск. Башкортстанга берничә тапкыр сәяхәт кылдык. Туктатмыйбыз. Без инде аның 40тан артык район урап чыктык, 45кә булгандыр инде. Бер 10 районнарын урасак, Башкортстанны без белмәгән район калмый. Һәм әле күптән түгел Беларусь республикасында булып кайттык. Искиткеч хисләр белән кайттык. Мондый да республика, мондый да дәүләт була икән дигән хис белән кайттык. Белоруссия турында әле
Belarus devleti turunda yazını min indi tamamladım. Gazetede bu adına da çalışacak. 28'inde 5 balasa İskitkeşi devlet min şokkatam bu hatlede Şista Respublika bu hatlede koralgan şunda hocalıkçıl Rusya indi ухоженный dedim. Onda Respublika bulayken deb şokkattım. Biz onda yürüp bir kol yoluk hatlede taşlandık yer topmadık. Yok onda taşlandık yer. Yaşarıp söyleşmeyim. Bizden Smolensk ülkesine çıkığa biz özümüz tamaşa bulduk, özümüz şahit bulduk. Kilgen bir neçe polisiya hizmetkari, bir neçe ormançı, lesnik. Hem getirip bastırganlar bir iki yangın söndürü maşinası, bir iki traktör. Hem taşlandık. İndi bilden üskentigi Rusya buryan deb atalayında. Qora bilen qora jile eni, qora ulen. Şuna ut türtüp özleri qarab turib yandırarlar. Onu qarab turuda dehşetli, korkunç. Çünkü bası yanıp kile, illa 60 santimetre begilikdagi yalqın bilen. Şuna qarab turuda. Mana nişik ittirip bizde deb aytayımende qirni qadrliler, jerini qadrliler hem Belarusiyada. Çok qatqış. Onda biz şınlap aytam, qo'lyovlik qatli de yer yok. Onda qaralmagan. Ormanlarına kirsen bugungi bizning parklar gibi. Hem el ol parklarına köp tugul, onda ulen çeşken köp, gazon çeşken köp. Nişek şoşalay bu deyip. Şu toşlarga özün uyalıp yürüsün. Çünkü şol qatli naqşesta 50-60 metrega barıp özümüz izlep yürübüz nişe getirip onda bireninde qağız kesegen toşlarga deyip. Ol yılğa boyları, 2 yılğa yarım öte Minsk qolasın. Şunda yılğa boylarında şok qatasın. Nişek şoşaqatlı, kulturalı, şoşaqatlı, medeniyetli hem özlerinin respublikadan qadrim bile turgan xalq bulam eken deyip. Min yaşarmayım, min Evropada da buldum. 7 ilini orap çıqqan kişi. Lakin Berlin bulup Berlin'de bunday şistalık görmedim. Indi Fransa'yı etmeyeyim de, Fransa'ya da uzak uramlarından başka barsında da şup, kabir uramlarında hatta tege basarga şupka basmayınca yürüge indirip erişin. Milletteşlerimiz bilen uçraştınız mı? Milletteşler bilen uçraştık. Onda konferansiya ötkərdik. Jirli tübekçi tarihçilerin konferansiyası buldu. Onda elbette Belarusyanın da tarihçileri katnaştı. Min gajeplenem. Baribir şu Belarus alimleri jigan bizden tatar geroylarının batırlıkların, isim familiyelerin gafu etile turgan hataları var. Bir iki harf hatası jibergenler familiya yazganda. No yarar baribir hatta suyunim mene biz bit Musa Garayev'nin tatar ekanini isbatlay almayınca izah çekemiz. İki tapır Sovetler Soyuzu geroyu, üçüncü Başkırstan'ın İliş rayonu, İlekşi'de oğlunda doğan kişinin. Hem de Belarus galimleri rehatlenip yazarlar. Onun tarihi dokumentlarına qarab, soğuşta orden olganda falan olganda bitinde. Nagradnoy liska yazarlar bitinde. Şunda tarihinde bir rehatlenip yazıp koyganlar, bana şunun fotoları var. Bana şunu aytırıp, bizge, hatta Tatarstan'dan kelgen kişilerge de ispatlap jiberdiler. Bik ko'nglim buldu hem men bilmey yürüydürüm. Nede Kopti degen memorial kompleks, onda 11.000 kişi kömülgen. Bizden Sovet soğuşçuları. Hem şunda bizden Tataristan hükümeti iltip koygan üsteme heykel deb aytayım Tataristan'dan ketip helak bolgan kişilerinin bağışlangan heykel. Lakin dürüsünü aytayım. Son dürüst көрсөтүлмөгөн. Анда 10.000 Tatar soğuşçusu helak buldu Belarusiýany azat etkende dep aytkanlar. Lakin indi bugün 14.000'den artık kişinin isim familiýasy oşuklangan. Mikhail Şeripanov jeteklegen Xatir Fondaşa. Hem kim degende 30.000 dolarga tiyiş bulsan. Mınsa bir. Ikinçiden baribir köngülge menim özümdün şahsen köngülüm bik buldu. Özümüzdün Oqtanuş rayonunun Tatar Ejbiye oğlundan ketken Boyan Devletov'un men mesela qayda jerlengenin bilmey idim. O Sovetler Soyuzu geroyu 7 yaş kiliş, 20 yaşlık 21 yaşlık kiliş olgan kişi. Şoňa köngülüm bolup qaytdy, süýündüm. Hatta özümdün tuğan rayonum içinde. Mana menisi şolay şatlıklı, kişinin şatlığın bir ortaklaşa bilirge de kerek. Bugün 26-sı Vahit abi, Toqay tuğan gün. Mana Toqay meselesinde neler oylaysız?
Тукай мәсьәләсендә безне язучыларны әлбәттә быел Тукай премиясын, дәүләт премиясын күнгә бирерләр микән дигән уй. Ул бик газапламый, ләкин ул ятсаң да торсаң да күңелдә йөртә торган хис. Шуңа күрә мин үзем мәсәлән шәхсән бик кайгырам дип әйтим инде. Русча болею, шуның өчен йөрәгем җана, мин ничек тә быел Флора Пагизатуллины калдырмасыннар иде димен. Чөнки бүген татар шигъриятендә хәтта бик сирәк язучыларның берсе, хәтта ир-атлар да аның хәдәре батырлык белән поэмалар яза алмый. Ул безнең бүген дә 91 яшьтә дә поэмалар яза, менә без яңа гына әле аның соңгы поэмасын дип әйтим. Соңгы поэма түгел, соңгы язган поэмасын газетада бастырып чыгардык. Шуңа күрә мин бар йөрәгем белән Флора Пагизатуллина өчен янам. Яшермим. Шулай булсын, кабул булсын. Алга таба да менә шулай сәфәрләрдә йөреп, кайнар илһам белән иң мөһиме битараф булмыша яшәргә насыйп булсын. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Исән сау булыгыз, рәхмәт. Муниципаль берәмлекләрнең мәдәният тормышы бик кызыклы, һәм ул тормыш турында без атна сайын сөйләргә тырышабыз. Бүген дә студиябызда кунак бар. Студиябызда кунакта Алексеевск районы мәдәният йорты методика бүлеге җитәкчесе Рәфидә Гатина. Хәерле көн, исәнмесез. Исәнмесез, исәнмесез, хәерле тамашачылар. Рәфидә ханым, Алексеевск районы ниләр белән шаккаттыра ала? Алексеевск районында 24,900 кеше яши. Күп милләтле район, 22 милләт вәкиле санала. Иң төп халыклардан рус халкы, татар, чуаш, мордва, эрзя, крәшен халкы һәм менә шушы халыклар яшиләр. Шушыларның һөнәрчелек бистәсе эшләячәк. Без бит инде киләбез 27 апрельдә Казанның Пушкин исемендәге милли мәдәни үзәгендә булачак безнең программа. Ул атала Алексеевск таңнары дип. Һәм үзенең зур программасын халыкка тәкъдим итә. Сәгать 2-дән 4-кә хәтле эшли күргәзмә заллары. Биредә менә шушы халыкларның, санап үткән халыкларның һөнәрчелек шәһәрләре эшләячәк. Һәм алар үзләренең костюмнарын күрсәтәләр. Шулай ук ата-бабадан калган көнкүреш хезмәт кирәк-яракларын алып киләләр. Алар белән мастер-класслар уздыралар. Мастер-класслардан калфак чигү булачак, калфак ясау. Менә бит инде күптән түгел генә русларның Пасха бәйрәме булып узды. Шушы бәйрәмгә йомыркалар бизәү булачак. Кичкенә балалар өчен бу йомыркалар ясалган була кәгазьләрдә. Әлбәттә, төрле краскалар белән халык үзе ясап карый алачак. Шуннан соң звонница килә безнең күчермә звонница, безнең бит инде Алексеевский районы үзенең Шаңсуғы фестивалі белән билгеле. Ул бөтен дөньяга билгеле, чөнки Белоруссиядан да киләләр бирегә, фольклор коллективларда күп иттереп чыгыш ясый, артистлар да киләләр, Татарстанның һәрбер төбәгеннән киләләр. Менә шулай итеп, без бирегә звонницаны алып килергә булдык. Килгән һәрбер кеше шушы чаңнарны сугып барый алачак үзләре. Икенче бренды Алексеевскийның нәфис туку фабрикасы. Менә шушы станокларны кулдан чигелә торган, тукыла торган станокларны алып килергә булдык. Һәм инде һәрбер кеше биредә интерактив шушы туку станоклары белән шөгыльләнеп карый алачак. Үзләре дә эшләп карый алачаклар. Алексеевский районының данлыклы шәхесләре дә шактый күп, алар турында да сөйләнелер бит инде. Бихисап күргәзмәләр бит инде бик бай булачак экспозициялар. Аның 6 герое гына бар, Советлар Союзы герое. Менә шушы геройларга багышланган экспозиция. Атаклы химиклар бар бит инде Алексеевский районыннан. Аталы уллы Арбузовлар, Александр Михайлович Бутлеров, аларга багышланган экспозициялар булачак. Аннан соң Алексеевскийның бар Рәсәйгә танылган кино актерлары. Алар РСФСРның
атказан артистлары. Берсе була Титова Вера Алексеевна, икенчесе Трусов Аркадий Васильевич. Алар электән үк танылган артистлар. Бу инде күптән төшеп килгәннәр бит инде. Бит кайберләре дөньяда да юк аларның. Аннан бар безнең шаляпинчыбыз Михаил Петрович Пантюшин. Ул опера җырчысы булган, Тайстерның атказанган артисты булган ул. Ул дөньяга тоже билгеле булган. Шуннан соң бар тагын яшь буын артистларыбыз. Атап үтәсем килә әле үзебезнең Сафин Нуриәхмәт Валиәхмәтовична. Ул бит инде безнең яшьләр театрында эшли, Кариев исемендәге яшьләр театрында эшли һәм безгә ул бик еш кайтып йөри. Аның бенефисларын үткәргәнебез бар. Олы артист һәм шулай ук Россияның ул атказанган артисты, Татарстанның халык артисты. Менә шушылар белән горурланабыз без. Һәм яшьләребез дә бик күп. Яшьләрдән Реналь Мөхәммәтов. Ул бит инде дөньяга танылган актер. Һәм шулай безнең бар режиссерыбыз, үзебезнең туган якларга кайтып, кинолар төшерүче режиссерыбыз Сергей Батаев. Сездә караганыгыз бардыр бәлки киноларын. Бойцовская рыбка дип атала, соңыннан гына төшерелгән, менә күптән түгел генә ул эфирга чыкты. Һәм шулай ук яшь артистлардан, композиторлардан барыгыз да белә торгандыр. Һәм шул күп кенә безнең артистлар аның җырларын җырлыйлар. 700-дән артык җыры бар. Бу була безнең Хамит Маткаримов. Хамит Маткаримов бик матур җырлар яза һәм концертта да катнашачак. Халык килеп күреп китәр дип уйлыйм. Арыслан Сибгатуллин безнең төбәктән, әнисе дә безнең төбәктән. Аның белән дә горурланабыз. Бик зур үсешләр бара бит инде аның. Ул да концертта чыгыш ясаячак. Алексеевскийның җырлары күп, Билер җырлары күп. Аларның барысын да алып килергә тырышабыз. Иншалла барырга күрергә кирәк, уңышлар белән башкарырга насыйп булсын. Мәскәүдә татар шагыйре Габла Тукайның тууына 137 ел тулуыны билгеләп үтәчәкләр. Бүген шагыйр һәйкәленә чәчәкләр салу, шулай ук музыкаль шигъри кичә һәм Тукай иле иҗади конкурсының җиңүчеләрен бүләкләү булачак. Бу хакта Татарстанның Мәскәүдәге тулы вәкаләтле вәкиллегенең матбугат хезмәте хәбәр итә. Без исә татар дөньясындагы башка яңалыклар белән танышырбыз. Сүз Ләйсән Гайнуллинага. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Үзбәкстанда яшәүче милләттәшебез Зөлфия Хәйретдинова табиб булып әле чагыштырмача күптән түгел генә эшләсә дә, бу вакыт эчендә күп өлкәннәргә һәм балаларга колак, тамак, борын авыруларын дәваларга булышкан. Шулай ук ул Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге әгъзасы да. Зөлфия Туташ матур тавыш иясе. Ул хәтта татар моңы халыкара конкурсында катнашып призер да булган. Хәбәрчебез Сәрвиназ Каримова бу үзенчәлекле һәм бар яктан да уңган шәхес турында тулырак сөйләячәк. Зөлфия Хәйретдинова 1991 елда Кояшлы Ташкентта туа. Мәктәптә укыганда ул химия һәм биология, шулай ук музыка белән мавыга. Ул барлык мәктәп концертларында, вокал бәйгеләрендә катнаша. Әбисе һәм бабасы тумышы белән Татарстаннан булып, туган телгә һәм мәдәнияткә мәхәббәтне оныкларына балачактан ук синдергәннәр. Әлбәттә, татарча сөйләшергә тырышабыз, татар ашлар пешерәбез. Безнең гаиләбездә һәрбер була торган бәйрәмнәрдә туганнар җыелалар. Абыем гармунда уйный, без барыбыз да кушылып татар җырларын җырлыйбыз. Ике әбием дә җырлый иде, шуңа күрә аларның моңлары балачактан ишетелгән. Дус кызы аны яшьлек һәм дуслык татар ансамбльләренең иҗаты белән таныштыра. Шул вакыттан алып, ул алар белән барлык татар милли чараларында чыгыш ясый, форумнарда катнаша һәм Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәгенең актив әгъзасы булып тора. 2015 елда Зөлфия Туташ халыкара татар моңы бәйгесендә катнашып призер да булган. Аның төп хыялы әтисе кебек табиб булу иде. Хыялы тормышка ашты дияргә кирәк. Бүген Зөлфия Хәйретдинова шәхси клиникада эшләүче отоларинголог. Әтием миңа бик ярдәм итте.
тәҗрибә белән уртаклашты, кыен клиник ситуациялар турында һәм мондай очракларда нәрсә эшләргә кирәклеген аңлатып сөйли иде. Һәр табиб эшендә иң кыен нәрсә авыру кешегә дәвалап булмавын аңлату. Әйтик, менә миңа саңгырау балаларны алып киләләр. Аларның әти-әниләре аларга ишетә башласыннар дип дару бирергә телиләр. Әмма без ишетү аппаратлары яки операция белән генә ярдәм итә алабыз. Һәм бу һәр вакытта да түгел. Менә шундый очракларда балалар да, алыйлар да жәл була. Зөлфия Хәйретдинова даими рәвештә үз квалификациясын арттырып тора, яңа белем алырга, халыкара конференцияләрдә катнашырга тырыша. Бу аңа тагы да югары сыйфатлы белгеч булырга һәм кешеләргә отоларингология авыруларыннан арынырга ярдәм итәчәк. Крестьян гаиләсендә туып үскән ат үрчетүче, эшмәкәр, мәгърифәтче Кәрим Хәмитов икенче гильдия сәүдәгәре була алган. Ул үзе бер китапта язмаса да, аның истәлегенә багышланган укулар инде икенче тапкыр узды. Бу чарада яңгыраган фикер тәкъдимнәрне Елена Софиуллина тыңлап кайтты. Татары продолжают переживать за свою родину, в которой они являются коренными жителями. Бу төбәкара әһәмияткә ия вакыйга диләр бу очрашуны. Киң җәмәгатьчелек вәкилләре, студентлар, мәктәп укучылары, Томск вузлары, архив хезмәткәрләре катнашында. Дин әһелләре, Хәмитовлар нәселен тәкъдим итүчеләр дә бар. Төбәк тарихын өйрәнүчеләр дә катнашты укуларда. Залда утыручыларның барысында татар тарихы белән кызыксыну берләштерә. Игътибар үзәгендә татар бистәсенең киләчәге. Аны яңарту мәсьәләсе элегрәк тә күтәрелде. Әмма нәкъ менә Хәмитов укуларында каралу очраклы түгел. Архитектура экспертлары һәм хакимият вәкилләре катнашында планнар билгеләнә. Комплекслы эш алып бару әһәмиятле булуын таныдылар укулар барышында. Это вот как бы очень важная территория историческая в нашем городе. Она находится в центре. Бу безнең шәһәребезнең истәлекле тарихи урыны. Ул шәһәр үзәгендә губернатор урамы Ленин проспекты арасында урнашкан. Кызганычка каршы бистә бик үк яхшы хәлдә түгел. Чарада 30-га якын катнашучы чыгыш ясады. Аларның асылы тарихи йөзне саклап калуда. Биналарның беренче йөзүен югалтмау кирәклегенә басым ясадылар. Буду в своем докладе подчеркивать, что это уникальная среда даже среди других сибирских губернских городов, потому что... Мин үз докладымда татар бистәсе турында сөйлим. Ул Сибирның башка шәһәрләрендә юк. Томскта сакланып калган. Монда 2 матур тарихи җәмигъ мәчете бар. Монда безнең үзаңыбыз, мәдәниятебез, тамырларыбыз. Киләчәк буыннар өчен бу бистәне төзекләндереп, мәдәни традицияларыбызны саклыйсы килә. Работы посвящены потенциалу историко-культурному татарской слободы и его... Безнең эшләребез татар бистәсенең тарихи һәм мәдәни яктан баетуга багышланган. Докладларда студентлар һәм аларның укытучылары бу проблемаларны бергә чишәләр. Татар бистәсен популярлаштыру, саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча эшлиләр. Ак һәм кызыл мәчетләр, Каримба йорты, татар бистәсенең җәүһәрләре, борынгы атмосфераны саклап калган күп кенә матур йортларда үскәннәрнең истәлекләре әйтеп бетерә торган түгел. Татар бистәсендә фәлсәфәче Горохов бакчасы. Бу кайчанда каланың иң матур ял итү урыны булган. Кызганыч, ул сакланмаган ди бу юнәлештә тикшеренү алып баручы Татьяна Манонина. Несмотря на то, что мы сейчас этот исторический сад потеряли, у нас сохранилась незастроенная... Бу тема бик актуаль, ул барокко стилендә төзелгән. Шишмәләр, фонтаннар белән бизәлгән ял итү урыны шәһәребезгә бик кирәк. Кызганыч, бу бакчаны югалтсак та, буш территория бар. Безнең архивта документлар сакланган, димәк, без бакчаны яңадан торгыза алабыз. Укулар барышында бик күп кызыклы конструктив идеялар тәкъдим ителде. Барыннан да бигрәк тарихи районга яңарыш кертергә әзер, битараф булмаган белгечләрнең җитди проектлары булуы сөендерә һәм өмет уята. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Яз Тукай айыгына түгел, ул яз гүзәлләрен сайлый торган вакытта әле. Яз чыннан да хатын-кызларны күбрәк илһамландыра һәм канатландыра булса кирәк. Шуңа күрә әлеге бәйге турында тулырак видеоязмадан белешербез.
Яз гүзәле 2023. Башкалабыз Казанда югары уку йортлары арасында үткәрелә торган матурлык һәм талант бәйгесенең финалы узды. Яз айларында үткәрелә торган бәйгедә шәһәрнең 7 югары уку йортында белем алучы 8 кыз катнашты. Хәзер бит татар милләтен саклау, телен саклау, мәдәниятен гырга саклау мәсьәләсе ул зур проблема. Һәм менә Эдуард Юнусич һәм аның командасы тыныч кына, мактанмыйча гына, сенсеннан тыныч кына менә тыйнак кына шушы эшне алып бара. Һәм ул зур эш. Чөнки менә булар монда шушы бәйгедә студентлар бит инде катнашалар, милләт шәмне татарча җырлыйлар, татарча бийләр, татарча кием кияләр. Менә ул шушы безнең телебезне саклауда һәм милләтебезне саклап бу зур вакыйга һәм һичшиксез моның роле өлеше зур менә бу татар милләт саклауда. Дөресен әйтәм, әлеге бәйге мине бик күп яктан ачты һәм әлеге бәйгегә кастингка килгәндә мин бер төрле булсам, хәзер инде мин бөтенләй дә икенче төрле үземне хис итәм. Монда бик күп һөнәрләргә, бик күп төрле шундай әйтәләр бит әле, һөнәрләргә өйрәндек без. Ул булмасын шул вокал буенча, мастер-класслар бию буенча, һәм инде каллиграфия буенча. Ул әйтеп бетергесез хисләр, әйтеп бетергесез зур тәҗрибә. Алар уңган һәм акыллы, җырлыйлар да, бийләр дә. Берсеннән-берсе чибәр, нәфис затлар бар яктан да үзләренең зыялы татар кызлары булуларын тагын бер кат исбатлады. Быел конкурсның темасы «Яшә, сула, ярат» дип атала. Шуңа күрә ул тулысынча шундый заманча стильдә, ләкин инде заманча үткәрсәк тә, иң беренче чиратта традицияләргә хөрмәт белән карарга кирәк. Әби-бабадан калган гореф-гадәтләргә яратып, аларны хөрмәт итеп яшәргә кирәк. Һәм шул фикерне, шул идеяны без катнашучыларга, студентларга транслировать итәбез. Ай буе финалист кызлар татар халкының гореф-гадәтләрен өйрәнү, белемнәрен тулыландыру белән шөгыльләнде. Аш-су бәйгесендә дә жюриларны милли ашлар белән сыйлады. Миңа бик ошады интеллектуаль этап, чөнки мин анда кайбер белмәгән әйберләрне белдем, яңа белем алдым, һәм инде үзем белгән әйберләрне күрсәттем дип әйтеп була инде. Вот, шуңа күрә бик ошады миңа интеллектуаль этап, аның сораулары да бик кызыклы иде. Төп җиңүче исеменә Казан дәүләт медицина университеты студенты лайык булды. Ул Актаныш районыннан Сөмбел Газизова. Бөтенләй дә финалга үтермен дип уйламаган идем дә, һәм финалга үткәнемне белгәч бик нык сөендем. Иң якты хәтирә ул монда яңа дус кызларны табу. Ул минем өчен шундый рәхәт әйбер булды. Бүген дә без кызлар белән җыелып сөйләштек, бер-беребезгә бүләкләр бирештек һәм ул иң истә калган әйбер минем өчен. Мәртәбәле жюри агзалары арасында күренекле мәдәният һәм сәнгать әһелләре, төрле министрлык вәкилләре, бәйгенең партнерлары һәм блогерлар да бар иде. Һәрбер кызга истәлекле бүләкләр тапшырылды. Татар бизәге белән эшләнгән яулык, кулдан эшләнгән калфак. Мондый яз бәйрәме язны тагын да җылыта, яктылыкка күмә. Ләйсән, син велосипедта йөргә яратасыңдыр инде? Вакыт булса рәхәтләнеп кич белән чыгып китәрем. Хәзер шәһәрдә бит мөмкинлекләр бар, махсус велосипед өчен урыннар да бар, рәхәтләнеп йөреп кайтырга була. Әйе шул. Менә без спорт сәхифәсендә бүген нәкъ менә велоспорт турында сөйләшәбез һәм сүз аның даими алып баручысы Миләүшә Фәтхетдиновага. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Әйтегез әле, кем генә велосипедка утырып йөрергә яратмый икән? Җиңел кулланышлы, күңел күтәрү өчен менә дигән әмәл. Велоспортка килсәк, аның тарихы бик кызыклы. Ул төрле риваятләргә һәм мавыктырыч мәгълүматкә бай. Экранга якынрак килегез. Без башлыйк. Велоспорт. Велосипед ярдәмендә билгеле бер юлны узу дисциплинасы.
Велосипед исә кешенең үз мускул көче белән педальләр ярдәмендә хәрәкәткә китерелә торган ике көпчәкле транспорт. Хәрәкәт юнәлешен контрольдә тоту беренче көпчәкнең әйләнүе хисабына тәэмин ителә. Велосипедның барлыкка килү тарихы тәгаен билгеле түгел. Бүген дә тарихчылар заманча велосипедка охшаган беренче транспортның кайчан барлыкка килүе турында бәхәсләшә. Бу гади механизмны уйлап табуны борынгы Мисыр һәм Рим халкы белән дә бәйлиләр. Галимнәр велосипедны бөек итальян рәссамы, сынчы, архитектор Леонардо да Винчи уйлап чыгарган дип раслый. Чөнки нәкъ ул беренче булып ике тәгәрмәчле механизм рәсемен ясаган бит. Шуннан соң нинди генә велосипедлар уйлап чыгармаганнар. 19-нчы гасыр ахырында инде сәпит без күнеккән күренешкә һәм вазифага ия була. Олимпиада программасына велосипед спорты 1896 елда керә. Шул ук елны заманның иң беренче җәйге Олимпия уеннары уза. Бу чарадан соң велоспорт тагын да таныла, ә велосипедны куллану җир шары буйлап популярлаша башлый. Фактларға тукталык. Бүгенге велосипедта җыярга мөмкин булган тизлек сәгатенә 268 км тәшкил итә. Бу рекордны Голландия вәкиле Фред Ромпельберг куя. Тимер аяклы дустында ничек кенә егылмыйча тотынып утырын ул үзе генә беләдер. Иң иске велосипед узышы Льеж-Бастонь-Льеж дип атала. Ел сайын апрель азагында оештырыла торган бер көнлек чара бу. Бельгиянең Льеж шәһәреннән Бастоньга һәм Киргә таба үткәрелә торган узыш. Юлның озынлыгы һәм аның катлаулыгы аркасында дөньяның иң авыр вело узышы дип санала ул. Шуның өчен бу чара меңләгән кешене үзенә җәлеп тә итә. Милләттәшләребез арасында танылган велоспортчы бар. Илнар Озат улы Зәкәрин, Татарстан спортчысы, шоссе велоузышчысы, шәхси узышта Россия чемпионы. 2017 ел нәтиҗәләре буенча Татарстанда ел спортчысы исеменә лаек булган шәхес. Шундый батыр һәм көчле рухлы егетләребез белән шиксез горурланабыз. Велоспорт – киң кырлы юнәлеш. Һәр кеше үзенең күңеленә якын түрен сайларга мөмкин. Алар бихисап күп. Шуңа күрә киләсе чыгарылышта без велосипед спорты турында сүзебезне дәвам иттерербез. Ә мин әлегә сезнең белән саубулашам. Исән сау булыгыз. Организмга суга караганда да күбрәк файдалы матдәләр бирүче эчемлекләр бар. Яшел чәй мәсәлән. Яман шиш, йөрәк кан тамырлары системасы авыруларын кисәтә. Яшел чәйдә антиоксидантлар күп. Алар тән күзәнәкләрен начар йогынтылардан саклый. Чәй составындагы фтор сөякләрне ныгыта һәм тешләр өчен дә файдалы. Бүтнік чәйі ашқазаны іштәнігі бұзылғанда болыша, бүтнік буынлардағы ауыртуларына һәм кейірінкілікні бітірі. Бұндан тұш файдалы ішімліктер ретінде томат соғы, мүк жиләге қайнатмасында кіртірген мүмкін. Қызметтәшіміз тағын бір файдалы ішімлік турында сейлей ансын ихтибарлап қарағыз. Біз бүгін петрушка үләнінен лимфотоник әзірлеп қарайбыз. Петрушка үләне бик файдалы инде, алар бик витаминнарга һәм минералларга бай үлән ул. Мәсәлән, аларда бик күп витамин С, А витамины һәм Б группасы витаминнарына бик бай. Шулай ук магний һәм тимер дә бар петрушкада. Ләкин моның белән генә әле шикләнеп калмый, күз күрүен яхшырта бу үлән һәм баш мие эшчәнлегенә бик файдалы. Шуның өчен мин бу эчемлекне иртә белән эшкә китәр алдыннан, мәсәлән, эчеп китәргә тәкъдим итәм. Бу эчемлек шулай депрессиядан кутылу өчен дә бик уңай эчемлек әле. Нәрсә кирәк булачак безгә диләр? Моның өчен безгә петрушка, су, бал һәм лимон кирәк булачак. Әйдә, әзерләп карыйк әле шуны. Әйдәгез.
Барысын да блендерға салабыз. Һәм былғатабыз. Менә шуның кадәр петрушка җитәргә тиеш инде ул. Так. Лимон салабыз. Яшелчәләрне һәм җиләк-җимешләрне кабыгыннан чистартырга кирәк. Бер бал кашыгы бал истибез. Һәм бер чынаяк чиста су. Хәзер блендерга куеп әйләндерәбез. Безнең эчемлегебез әзер. Әйдәгез авыз итеп карагыз әле. Бик матур яшел төстә булып чыкты инде. Әйе, ел фасылына туры килеп тора. Калып карыйлар. Бик тәмле һәм чыннан да бу бик файдалы эчемлек. Бу эчемлекне балаларга да эчертергә ярый, шуның өчен сез дә игездә аны эшләп карагыз әле. Сәламәт булыгыз. Бүген 26 апрель бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукайның туган көне. Дөньяда яшәүче барлык милләттәшләребез дә Тукай шигырьләрен сөйләячәк. Безнең студиябызда да Габдулла Тукай шигырьләре яңгырый. Гөлнур Мустафина балалар бакчасы тәрбиячесе һәм Нәфисә Кадырова нәкъ менә әлеге бакчага йөрүче сабыйларның берсе. Хәерле көн исәмсез. Хәерле көн исәнмесез. Балакай балалар бакчасы бит. Әлеге балалар бакчасында бик матур түгәрәк эшләп килә. Сез әлеге түгәрәктә шигырьләр, җырлар ятлыйсыз дип беләм. Әйе, мин үзем тылсымлы сүз түгәрәген алып барам. Тылсымлы сүз түгәрәген алып баручы буларак, баланы чиста матур итеп сөйләшергә өйрәткәндә, иң беренче бармак уеннарына, төрле тизәйткечләргә, эндәшүләргә, кыска шигырьләрне өйрәнүгә, әкиятләр тыңлауга һәм инде аларны кайбер өлешләрне сәхнәләштереп өйрәнүгә зур игътибар бирәм. Инде түгәрәк эшен алып барганда иң беренче эш итеп инде мин бармак уеннарына басым ясыйм. Чөнки бармагын аерым бөгә алган баланың гына сөйләме нормаль үсеш ала дип саный галимнәр. Һәм инде бармаклар белән без инде төрле хәрәкәтләр ясатып баланың сөйләм үсешенә йогынты ясый алабыз. Һәм инде шул ук вакытта шушы бармак уеннары нәтиҗәсендә балалар һәм өлкәннәр арасында дустана мөнәсәбәт урнаша. Балалар белән тәрбияче арасында, педагог арасында җылы мөнәсәбәт урнаша. Һәм инде аларның кәефләре, күңелләре күтәрелеп китә. Без инде түгәрәктә каптакып, без идек, яшелчә кебек һәм башка шундый тизәйткечләрне, бармак уеннарын өйрәнәбез. Нәфисә, син әлеге түгәрәккә йөрисең, әйеме? Ошыймы сиңа? Әйе, бик ошыйм. Нәрсәләр өйрәнәсез? Бармак уеннарын, әкиятләр сөйлибез, онда без шигырьләр өйрәнәбез. Нинди бармак уеннары беләсең, безгә дә күрсәтәл. Бу бармак бабай, бу бармак әби, бу бармак әни, бу бармак әти, бу бармак бәби, аның исеме Шәнтим. Бу бармак кәбестә, бу бармак кыяр, бу бармак кишер, бу бармак баклажан, бу бармак суган. Менә кәрҗинем тулды. Бу бармак аю, бу бармак бүре, бу бармак төлке, бу бармак кырпы, бу бармак куян, куянны кая куям. Йодрыкны ашабыз, ябабыз. Ашап, ябып, туйгашын, шәбәк уйнайбыз. Менә бит. Субханалла. Шигырьләр ятларга яратасыңмы соң? Әйе. Авыр түгелме? Миңа һәр шигырьне бик җиңел ятларган. Минем кечкенә чакта башта миңа әнием өйрәтте иде укып. Хәзер инде зур үскәч мин үзем укып өйрәнәм. Гөлнур ханым, менә балалар белән эшләүнең барыбер үзенчәлекле яклары бардыр. Аларга бит инде артистларны өйрәткән шикелле дикция, тегесе, монысы, тавыш кую, импеданс дип өйрәтеп булмый. Менә аның алымнарын ничек кирәк үзләштерәсез? Үзегезнең тәҗрибәгә таянып эшли килеп чыгамы дигән кебек.
Әйе, ул инде чынлап та эшли килеп чыга. Тәҗрибәгә дә таянасың, эшли килеп чыга. Балалар белән һәр дәрестә инде уен ашадыр инде. Әйе, уен аша. Менә безнең бит инде сөйләм үстерү ике төрле юнәлештә алып барыла инде ул. Беренче юнәлеш инде балаларны сүз байлыгын системалы рәвештә арттыру. Һәм инде моңа без яңа сүзләр өйрәтү нәтиҗәсендә ирешә алабыз. Моннан тыш шушы сүзләрне инде без менә иллюстрацияларга кереп аңлатабыз һәм инде уеннар аралашу аша хәтердә калдырырга тырышабыз. Һәм инде сөйләм үстерүнең икенче юнәлеше ул фикерне дөрес итеп әйтә белергә өйрәтү. Иң таралган эш формаларының берсе рәсемнәр буенча сөйләтергә тырышам мин. Һәм моңа сораулар бирү нәтиҗәсендә ирешеп була. Һәм инде баланың сөйләгәндә фикерен грамматик яктан дөрес итеп төзүенә зур игътибар бирәм. Сез өйрәткән балаларның шигырьләрен дә тыңлап китергә тәкъдим итәм. Хәзер алар без яздырып алдык. Һәм әйдәгез аларга карап китик. Әйдәгез. Кызлы йорт, назлы йорт дип, юкка гына әйтмиләр. Милләтебез киләчәге әнә шул нәниләрдә. Бүген алар балалы, курчак уйнап үсәләр. Берничә елдан алар булыр назлы әниләр. Тәрбияләр милләт уларын, батыр һәм тазаларын. Сеңдерер аларга да туган тел горурлыгын. Кызларына өйрәтер милли ризык серләрен, гореф-гадәт кадерен, тарих һәм йолаларын. Әйдәл Акбай, өйрәнсин, ортаягын бөррәтер. Алма, туп тұрытыр, төс утыр, яқшы утыр. Не ғазаплыйсың сен болайсың? Мен әлі бі кішкіне, мен туғанға тек 2 айлап. Бұлария әшкіне. Юк, керек, мен өйрәнмейм, менің ойнысым келе, шул бұлнарда ятасым, шунда ойнысым келе. Ах, юләр матмай, тырыш яшлей, зурайга жайсыз ул, картайып біткәш бұнлар, эш білу унайсыз ул. Бала білек, күбелек, Ғабдулла Тукай, әйтәлі күбелек, шилешік біргәлі, бұ қадыр күбішіп, армысын сен нешік, шықсын тұрмышын, нешік көн көрішін, әйтіп бір жетізіп, табалмасын ризық. Мен тұрам қырварда, бұнда, урманда, ойнымын, нышан жақты күн бұлғанда, еркәлі қамсия, қияшнан жақтысы, аш бұладыр меңа, шешеклер құшысы. Цихымрым бек қысқа, бары бір күн-күнна, бұяқ шыран жетмі, қам тимесін меңа. Ғабдулла Тукай милли мыңлар, ишеттім мен кеше бірәу жадылы. Шын бізненше матур, милли ки, башқа келе олар, тәділі, әләнінді, задылы, мыңлы ки, үзлеп кіне әйтіп біре. Татар күңлі ниләп сізгенін, мүскін болып тұрған. 3 жылда тәғдир бізні нешік ізгенін. Күпме мехнәт шеккен біздің халық, күпме күз яшлары түгілген, милли хисләр білән ялқынланып, созлап шыға күңлімнен. Хайран болып жадыны тонлап тұрдым, ташлап түбе, дүния ойларын. Көз алдымда күрген тіслі болдым, болғар һәм ағыды бойларын. Түзе алмадым, бадым жырлаушыға, дедім. Кәдәш, бұ ки, ненді ки? Жауабымда милләтәшім меңа, бұ ки бұлады да әлі ки. Матур итеп тыңлап табыздык. Түгәрәктә балалар, шагыйрьләр белән, язучылар белән очрашамы? Алар бит инде сабый күңелендә күбрәк хәтердә кала. Әйе, безнең инде соңгы елларда планлы рәвештә шагыйрьләр, язучылар белән очрашу гадәткә кереп китте. Шуларның мисалы булып, Ләбиб Лерон, Рафис Корбан, шулай ук Резида Валиева, Әлфия Хадиева, шулай ук Илмира Шәрифуллиналар, һәм инде шулай ук Йолдыз Шараповалар белән очрашу шуның ачык мисалы булып тора. Бигрәк тә инде балаларның бу очрашуны үз авызларыннан аларның шигырьләрен ишетү бигрәк тә балаларга күңелле, аеруча да рәхәт. Һәм инде безнең инде балалар шушы җанлы очрашуларны бик теләп каршы алалар һәм инде үзләренең шигырьләрен, ятлаган шигырьләрен алар каршында рәхәтләнеп сөйлиләр. Нәфисә, син кайсы шагыйрьләрне яратасың? Менә алар белән очрашулар да үтә икән сездә. Кемнәрне яратасың? Мен дә Шәрифуллина, Рафис Корбан, Роберт Миннуллин. Мен аларның шигырьләрен
бик яратып сөйлим һәм кабатлыйм. Бер шигырьне безгә дә сөйләп күрсәт әле. Эльмира Шәләфуллина илем минем Татарстан, әтиемнең туган җире, бу җир минем әниемнең, бабамнарның туган иле. Мин бу җирдә тәпи бастым, мин бу җирнең хуҗасы, мин бу җирдә көн итәсе, шушы илдә торасы. Субханалла, менә шушы илдә шатланып яшәргә насыйп булсын, тынычлыкта, иминлектә. Шундый балаларыбыз була, әлбәттә, сөендерә. Сезгә уңышлар, сәламәтлек, сабырлык һәм иҗади сөенечләр. Рәхмәт сезгә. 28 апрель көнне Пирамида күңел ачу үзәгендә үткәннәр сагындыра дип аталган бик кызыклы концерт булачак. Һәм әлеге концертта Татарстанның халык артисты Филүс Каһиров та катнаша. Бүгін ул студиябыз кунагы. Хәерле көн, Филүс. Хәерле көн. Әлеге концертка әзерлекләр барам инде. Бара инде. Біткәндер инде. 28-ге килеп җитте бит. Юк, барыбер әле әзерләнәсең, әле аңа яңадан репетицияларын да ясарга кирәк. Бигрәк тә безнең тере музыка уен кораллары булачак, Мирас ансамбле. Аңа кушылып җырлыйм, шуңа күрә ул һәр әйбер репетицияланган, әзер 100% әзердә булырга тиеш. Шуңа күрә туктап тормыйбыз, һаман әзерләнәбез. Филүс, менә сезнең репертуарда Илһам абый Шакировның җырлары шактый күп. Менә аларны башкарганда сез ничектер Илһам абыйны тыңлап, аныңча җырларга тырышасызмы? Әллә ничектер үзегезнең күңелдәге, үзегезнең бизәкләрне салырга тырышасызмы? Ул теге әле җыр сәнгатенә, сәхнәгә килеп кергәндә, ул бар иде, ул менә Илһам абый кебек. Әгәр дә Илһам абыйның җырын җырлыйсың икән, аның шарак тырышасың. Хайдар абыйның җырын җырлыйсың икән, аның шарак тырышасың. Шуннан инде ул вакыт үтеп китә. Менә ул бер төрле христомат итеп ятты ул синең күңелеңдә. Шуннан соң инде үзеңнекен, хәзер инде күбрәк менә өстисең үзеңнекен. Чөнки барыбер дә синең башкаруың мишәрләр әйтмешли үзгә булырга тиеш. Ул шулай да үзенчәлекле концерт үткәннәр сагындыра дип атала. Менә үткәннәр сагындырамы? Сез инде менә ул пат шәхесләр белән очрашып, алар белән аралашып йөргән кеше. Гомумән булай дип әйтәләр. Менә ул үткәннәр сагындыра концерты менә әле иртә белән шуны уйлап утырдым. Мен әйтәм, ул елына бер генә тапкыр булырга тиеш түгелдер. Ул кимендә елына бер 4 тапкыр булса да шәп булыр иде. Ул менә квартал сайын яңгырап торса, чөнки ул җырлар менә ул концертны көтіп алам, чөнки ул үткәннәр сагындыра дисәң дә була, ул концертның исемен шулай куйсаң да була, һәм шын җырлар концерты дигән исем бирсәң дә була. Чөнки анда чыннан да инде теге алтын хәзинәгә әйләнгән, кергән безнең мирасыбыз булып торган шушы җырлар яңгырый, һәм инде шын җырлар аларны Алла бирсә инде менә теге теләп алып шушы чыгышны концертта катнашабыз инде. Филүс, сез бит инде менә бу 3 шәхесебезне дә күреп, аларның фатихасын алып калган кеше. Менә ничегрәк хәтерлисез өчесендә Илһам абый, Әлфия апа, Хәмдүн апалар? Менә шуны искә аласым килә, алар сәхнәдә нинди генә җитди булмасыннар, алар шулай ук сәхнә артында шаяннар иде. Аларның теге телләреннән бер вакытта да кәннәрдән калган ниндидер хатирәләрен яңартып, ниндидер кызык хәлләр сөйли торганнар иде. Аларның миңа калса кызыграк булгандыр язмышлары да, кызганыч вакытлары да бик күп булган әлбәттә инде. Ул вакытта теге телефоннар, интернет, телевизорлар булмагач, алар күбрәк теге тере аралашу белән яшәгәннәр. Миңа калса шуңардан да бигрәк теге кызык хәлләр аларда. Менә хәзер бездән сорыйлар бит инде, менә берәр кызык хәл дип. Менә искә төшереп булмый, чөнки ул кызык хәл инде күптән булган ул. Хәзер кызык хәлләр бик сирәк була ул, чөнки барыбыз да шул телефонга, интернетка кирип шумганбыз, кызганычка каршы тере аралашу юк та. Алар белән менә Хәмдүн апа белән бер кызык теге шулай шулык пирамида күңел ачу үзәгендә гримеркада анда инде Зөһрә апа Шарифуллина, Хәмдүн апа Тимергали, Зөлфия Шакирова, Гөлдәния Хайруллина, менә шул теге безнең танылган күренекле шәхесләребез җыелышып сөйләшеп утыралар. Миңа бу кызык инде, булар мәйтәм нинди хатирәләрен яңартып утыралар бит инде. Кызык хәлләр сөйләр, араларына кереп утырдым да, менә Хәмдүн апа тотынды. Менә безнең бит авыр булды. Баштагы елларда бигрәк тә менә филармониядә эшләгәндә әле монсын сүгеп атты, әле тегесен сүгеп атты инде, әле монсын, әле тегесен, бөтенесен сүгеп атты инде. Хәмдүн апа бит инде ул теге
әйтә бит инде. Шунда кушылып, шунда әзрәк Зөһрә апа шунда шунда иде ул, Алла, ул интектермей калмый дип, Зөлфия апа, конечно, дип тә ул да кушылып теге. Хәзер сүктеләр дә бөтенсендә шундасын Хәмдүр апа утырды. Бәтәш, бездән дә әйбәт кеше юк икән дип. Менә шунда менә җыртылганчы күлдем инде менә теге. Үзе дә күлеп җибәрде шундан соң. Аннан инде ул теге Илһам абыйлар белән дә бик күп теге кызыклы ниләр. Ләкин менә алар белән Аллага шөкер дип әйтәм, аларның исән чакларында туры килде. Минем иҗатның башы һәм аларны тере килеш күреп алдым, алар белән аралашып калдым. Менә гел әйтеп киләм инде, менә Хайдар абый Бигишевны гына күреп булмады. Ул 98 елда безнең арабыздан китеп барган. Менә Аллага шөкер дип әйтәм, менә шушы шәхесләр белән аралашып, алар белән бер сәхнәдә җырлап өлгердем. Аллага шөкер. Әмма аларның җырын башкару тамашачы кабул итәме? Гадәттә бит инде беренче җырлаган кешенең җыры күңелгә кереп кала да, икенче башкаручыны кабул итмибез. Ул бәлки күбрәк бүген шулайдыр ул. Менә аларында уйладым. Элек бит миңа калса нидер бер җыр туа икән, яңа җыр. Ул зур бәйрәм. Ул тамашачылар өчен дә бәйрәм, ул артистлар өчен дә. Киресенчә, аны Илһам абый Шакиров беренче булып җырласа, аны икенче булып Әлфия апа җырлаган. Өченче булып Хайдар абый, булай дип әйтәм инде. Һәрбер җырчы ул җырны алып җырлаганнар һәм ул шулай киң таралган һәм bütün artistlar da күп булмаган инде. Һәркем үзенең интерпретациясы. Үзенчә башкарганнар. Хәзер бит алай түгел. Хәзер менә бер җырчы алып чыгарды икән, син аны башкара алмыйсың. Ул шуңа күрә уртак җыр була алмый да. Монда монысы кайсы дөрес түгелдер, ансын белмим. Ләкин менә элеккеге җырларны шуңа күрә бүген дә әгәр дә алып җырлыйсың икән, бу хәзер ничек дип әйтәм, бер батырчылык хәзер. Чөнки хәзер ул җырларны башкаручы да юк. Шуңа күрә тамашачылар рәхмәт кенә әйтә, әлдәле менә шушы җырларны башкарып торасыз. Менә бит шушы чын җырларыбыз сәхнәдән яңгырап торырга тиеш дип әйтәләр. Рәхмәт кенә әйтәләр. Филус, әлеге концертта сез нинди җыр башкарасыз һәм кемнәр катнаша? Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлеге сорауга җавапны сез безнең экраннарда күрелгән QR-кодлар аша кирип тыңлый аласыз. Шуңа күрә безнең социаль челтәрләргә язылыгыз һәм тыңлагыз. Тапшыруыбыз ишә үзешне дәвам иттерә. Кунагыбыз белән саулашабыз. Студиябызда кунакта Татарстанның халык артисты Филус Кахиров иде. Бүген без кыймак әзерләрбез. Кабактан, аның өчен безгә ун, йомырка, алма, атланмай һәм сөт кирәк булачак. Сарман ягы зәңгәр таулар, мәңге сайрар сандугачлар, яшел болын алтын кырлар, жанга җылы биргән җырлар. Без бүген Сарман районында кунакта. Җир шарында алманың 10 меңнән артык сорты барлыгы билгеле. Һәм аларның һәр кайсы үзенчә бик файдалы. Бәхет ул дөньялар имин, якыннарыбыз исән-сау, тәннәребез сәламәт, күңелләребез һәрчак тыныч булу. Бүгенге көн һәр йортка, һәр гаиләгә шатлык, тынычлык, яхшы хәбәрләр генә алып килсен иде. Дөрестән дә барыбызга да яз иминлегенә һәм тынычлыгына сөенергә насыйп булсын. Исәнлектә күрешик. Саулыгыз.